тамашачылар, сәлем яшьләр. Сәлем Тинчурин театрын яратучы дусларыбыз. Тинчурин театрын яратмаска мөмкин дә түгел, чөнки анда без уйныйбыз. Үз-үзенә ышанган егетләрне яратам да инде. Андый берәү нәдер инде? Ой, әлбәттә, без кунак. Ләкин бүген сез ул турыда түгел. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без Кәрим Тинчурин театрында уйналучы Мәхәббәт баскычы спектакленең 200нче тапкыр уйналуы уңаеннан Кавышабызмы проектын башлыйбыз. Кавышабызмы? Беләсеңме, Резда? Әгәр дә мин синең шушы нәфис кулларын, нәзакәтле бармагына, шушы балдакны Мәхәббәт баскычы спектаклендә кигермәсәм, бәлки без синең белән әле кавышмаганда булыр идек. Бәлки. Дөрес, Мәхәббәт баскычы спектакле безгә кавышырга ярдәм итте. Ләкин бүген без башка яшьләргә дә үз тиңнәрен табарга ярдәм итәргә тиеш. Театрыбызга бик күп анкеталар килде. Кавышабызмы проектының яшьләрен без бүген кунакка да чакырдык. Проект 3 өлештән тора. Беренчесе иң авыры танышу. Икенчесе Мәхәббәт баскычы спектакленә бару. Монысы инде иң җиңеле. Тагын да җиңеле һәм рәхәте ресторанда кичке аш. Ярый, Артем, әйдә тамашачыларны яшьләр белән таныштырыйк. Әлбәттә, мин кызлар белән танышам. Кызлар белән таныштырам. Син рөхсәт итсәң инде, әлбәттә. Ярый, рөхсәт. Тик башыңны югалтып йөрмә. Арсланым. Ярый, күгәрченем. Япь-яшь егетләр килә диделәр проектка, каушыйм. Ой, беренчесе килә. Рәхим итегез, беренче катнашучыбыз. Исемегез ничек була? Ленар. Ленар. Бик шатмын, Ленар. Икенчесе дә килә, рәхим итегез. Сезнең исемегез? Әнис. Әнис? Әйе. Әнис. Бик үзенчәлекле исем Әнис. Нәрсәне аңлата? Олма, Әнис алмасы деген аңлата. Битләреңдә алма кебек бит инде. Артем абыегыз курсынтан була, сен алма диде. Дуслар, танышуларны башлыйбыз. Миңа бик тә кызык, сезгә ничектер белмим, ничек итеп кемнән башлыйк икән. Әйдәгез булай итәбез. Әкәбәккә кайыксәкә син кал, син кил. Беренче катнашучы алкышлыйбыз. Рәхим итегез, утырыгыз, курыкмагыз, каушамагыз. Исемегез ничек? Элина. Элина. Һәм инде безнең икенче катнашучы кызыбыз. Рәхим итегез. Исәнмесез? Сезнең исемегез? Гөлүсә. Гөлүсә. Бер-ике тапкыр синең белән күрешкәнем бар, чөнки син безнең һөнәрдән була, ялгышмасам, безнең өлкәдән. Кем булып укыйсың, эшлисең? Җырчы, калкыйм. Укыйсың. Син 18 яшь бармысың әле? Эшләп булмасын инде. Ярар. Кем синең мастерың? Венера Хатуновна Ганиева. Ярар. Сез, Ленар, эшлисезме, укыйсызмы? Эшлим. Кем булып эшлисез? Хукук белгече. Хукук белгече. Яхшы. Димәк, авызны үлчәбрәк ачарга кирәк дигән сүз инде бу. Ярар, егетләр. Ничә яшь инде сиңа, Ленар? Әгәр сер булмаса? Юк, сыр түгел, 32. 32. Субханалла, Әнис инде бераз яшьрәк 21. булса кирәк. 10-11 яшькә кечерәк. Ярар. Кемнең шанслары күбрәк микән җиңәргә? Монысын без инде соңрак белербез. Ленар, әйдә сөйлә инде. Булачак хатының, сөйгән ярың нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Нинди кызны күрәм, нинди кыз белән танышам, нинди кыз белән кавышам дип килдең син бүген Тинчурин театрына? Урта буйлы Зифа кыз белән. Зифа булуы мөһим димәк. Әллә тукмаш баса белүе, тукмаш кисеүе мөһимрәкме? Авыр сорау булды бугай. Ярый булай. Нишкә бир мөһимрәкме? Әллә менә тәмле итеп ризык пешерә белүеме? Минемчә, нишкә бир мөһимрәк. Димәк, доставка эшләп тора, ничек тә чакыртып, ризыкны чакыртырбыз, ач калмабыз әле дисеңме? Ярар. Менә матурлык туйда гына кирәк дигән фраза белән килешмисеңме син? Тормыш итәргә матур, бик үк матур булмаса да, әмма уңган, булган хуҗабикә булуы мөһимрәк түгел микән, уйлап кара әле. Belki şulaydır da.
Әнең әйтер, я килен, әйдә, яулыкларыңны бәйлә, алъяпкычларыңны ябып куй, әйдә тукмаш бас дияр, авыл, гафу итегез, минем билем нечкә, мин эшли белмим дияр микән. Ләкин син әнең алдында хатыныңны ничек тә якларсың, шулай бит? Чөнки син аның яклаучысы булачаксың, Алла бирсә, ярый рәхмәт. Әнис, синең күз аллавың буенча синең тормыш иптәшең, синең сөйгән ярың нинди булырга тиеш? Беренчедән ул татар кызы булырга тиеш, әлбәттә татарча бик матур итеп сөйләшергә тиеш, һәм инде бәлеш пешерә белергә тиеш. О, димәк синең иң яраткан ризыгың бәлеш. Юк, хәзер бит бәлешне заказ биреп тә була. Алай бармыймы? Юк, алай булмый. Үзе пешерә белергә тиеш. Ә син үзең пешерә беләсеңме? Бәлеш үк пешерә белмим мин, но килештерәм шунда. Ярый, димәк аш калмыйсыз инде, ничек тә? Юк. Кызлар, менә сезнең белән таныша башлыйбыз. Башта Илинадан башлыйк әле, ярыймы? Әйдәгез. Киттек. Илина, сез кайда эшлисез, укыйсыз, йөрисез? Мин эшлим. Архитектура һәм шәһәр төзелеш идарәсендә. Машина кеше булып. Менә бит ничек шәп. Димәк, сез төзүчеләр укытасыз, өйрәтәсез, шулаймы? Димәк, сезнең сайлаган егет ул төзи белергә тиеш. Әйе. Димәк, үзегә йорт төзеп чыгарга тиеш. Әйе. Димәк, сезнең аерым йортта торасыгыз килә. Шәһәр читендә, рәхәттә, тынычлыкта шулай. Маллар белән. Маллар белән. Бик әйбәт. Үгезләр, сыерлар. Сыер дигәндә, сез сыер саба беләсезме соң? Юк. Сыер сабында сыер тутасыгыз килә. Өйрәнегез. Аппаратлар бар, бик яхшы. Гөлүсә, хәзер сораулар сиңа. Син кайда укыйсың, эшлисең? Мин Казан театр училищесында укыйм. Менә бит ничек сез Тинҗерин театрын яратасыз, инде булай булгач. Әйе. Минем уйнагымны күргәнегез бармы? Әйе, бар. Ничек әйбәт уйныйммы? Әйбәт. Шулай, әйбәт уйныйм шул. Ярый, димәк, сезнең сайлаган парыгыз шулай ук мәдәнияттә булырга тиеш. Әйе, иҗат кешесе. Иҗат. Кем сезгә, кемнәр күбрәк ошый? Җырчылармы, артистлармы, пародистлармы? Бәлки сезгә язучылар ошыйдыр. Барысы да бергә. Барысы. Иң мөһиме инде иҗат кешесе булсын. Иң мөһиме акыллы булсын инде. Әйе. Акыллы булсын, башлы булсын. Име, акча эшләсен, шулаймы? Шулай. Шулайрак инде. Безнең театрга еш йөрисезме? Оюна бер булса да бирергә тырышам. О, бу бит инде бик шәп. Соңгы караган спектакльгез? Соңгы укыган китабыгыз? Үзелгән факлар. Зелёный фраклар спектакле. Кем анда төп рольдә? Сез. Рәхмәт, молодец. Синең соңгы караган спектакле? Хәтерләмим. Икеле сиңа. Сез бит инде 32 яшьтә булгач, яшь бит инде шактый, шулай бит? Моңа кадәр бит инде ниндидер мөнәсәбәтләр булгандыр? Бик шактый мөнәсәбәтләр булмады, ничектер шул. Эштә эш. Аңлашылды. Димәк, тәҗрибә бик зур түгел. Ләкин безнең проект сезгә үз тиңегезне табарга ярдәм итәр. Кызлар, бу мәс акча яратасызмы соң? Кем яратмый ди? Бик әйбәт. Дуслар, кызлар безнең бик тә акыллы, шибәр, аларга бик шәп егетләр насыйп булсын. Артем, син беләсеңме? Кавышуның иң авыр мизгеле танышу икән. Кем әйтә? Психологлар шулай яза. Психологларга шансаң, Резидә. Син үзеңнең беренче танышкан мизгелләрең исеңә төшер. Ник? Резидә, мин сине Яра, булды. Искә төшермик әйдә, яшьләрне кавыштырыйк. Һәм таныштырыйк.